Равил апай да Люция апа да Тойгылда авылында туып үскәннәр. Хәтта икесе бер класста, бер мәктәптә укып белем алганнар. Әмма очрашып йөрүләре егет армия сафларыннан кыз укытучы һөнәр алып кайткач кына башлана. Бер-берсен балачактан ук белгән парлар булсалар да очрашып йөрүләренә 4 ел тулгач кына гаилә коралар алар. Укыган вакытта ук тәртипле булды ул. Укыган вакытта тәртипле булды, яхшы укыды. Без икебез дә яхшы укыдык инде, икебез дә бер чама кешеләр инде. Шулай дип сойлангандыр инде, теге димәсәк. Начар юлда йөрмәгәчтен, начарлыклар эшләмәгәчтен инде Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире шулай булгандыр, әйме? Шулаймы? Шулайдыр инде. Гадәттә халыкта егет булачак тормыш иптәшен әнисенә шатып сайлый диләр. Гаилә башлыгы Равил абый да тормыш иптәшен сайлаганда һеч кенә дә ялгышмый. Люция белән әни алар бер-берсен аңлап бик матур итеп яшәделәр. Әни белән кыз яшәдек. Бер нәрсә булмады. Әни кызым дип кенә торганда алай килен дип, ни дип теге кыерсыту дигән понятиеләр бездә булмады инде Аллаһ тәгалә. Равил абый хуҗалыкта комсомол секретаре, партия оешма секретаре, идарәче, авыл җирлеге башлыгы кебек һәрвакыт җаваплы хезмәтләр башкара. Люция апа сайлаган һөнәренә тугры калып, гомер буе укытучы булып хезмәт куя. Кайнана, кайната белән яшәү бәхете дә насыйп була Люция апага. Бабай кайтып килмәде инде. Иртән чыгып китер юл. Сәгать шул 5-кә чыгып китнәрәткә дип чыгып китәдер. Оннан без балаларны таратып бетерәдер инде. Алар үземдә алар белән китәм инде. Оннан соң ул кайтып ашап китәдер. Оннан көне буе балалар белән булды инде. Балалар бик нык ярдәм иттеләр. Гаиләдә бер-бер артлы Илсур, Рамил һәм Алсу дөньяга киләләр. Балалар да әти-әниләре кебек тырыш, хезмәт сөючән булып үсәләр. Беркайчан да әти-әниләренең йөзенә кызыллык китермиләр. Киленнәре Гөлгөнәне дә бик яратып кабул иткәннәр алар. Бергә яшәүләренә дә 26 ел тулып киткән Минһаҗевларның. Юк, ничектер бик җиңел килеп кердем инде мин бу гаиләгә. 70-ле ияләшкән инде бик күп еллар дус булып җөрдек инде. Әти-әниләр дә аралашты. Таныш кешеләр инде. Курыкмыйча килеп кердек. Гөлгөнәнең шәфкатьле, сабыр, акыллы булуы җәлеп итте ди Рамил. Алар да әти-әниләрнең изен дәвам итеп 9 ел очрашып йөриләр. Икесе дә бер мәктәптә белем алалар. Бер-берсен тагын да якыннан белгәч кенә гаилә коралар яшьләр. Яшь чакта ушаганбыздыр инде бер-беребезне. Вакытта икенче төрлерәк буласың бит инде. Бу гаилә гомумән икенче төрле гаилә иде бит инде. Алар безгә күчеп килгәндә бик интеллигентный, бик акыллы, бик матур гаилә иде. Аерылып торалар инде үзләре үк. Менә әти дә бит инде күп еллар җитәкчелек урында эшләгән кеше, әни укытучы. Икенче төрле гаилә инде гомумән. Гөлгөнә авылда бик җаваплы һөнәр башкара. Авылның шәфкать туташы ул. Шуңа күрә дә күп вакыт көндезен генә түгел, төнлә дә авырулар янына барырга туры килә. Койсы бер чыгып киткәнне белми дә кала, уянмый да. Барам кайтам белми дә кала. Киңәшләшеп бергә яшәргә кирәк. Өйләнешкәндә үк яшим дип, түзәм дип, сабыр булам дип башласалар гына инде. Тормышны. Тормышны шул. Балаларга да инде без үзегез карагыз, үзегез уйлагыз дип нитәбез инде. Кызларны тормышлы иттек менә хәзер алар. Төп йорт ул һәрвакыт кунаклар күп җыела торган, балалар, оныклар яратып кайта торган йорт. Бүген Минһаҗевлар нәкъ менә барлык балаларны, туганнарны җыеп торучылар. Кайчан гына кем генә килсә дә, аларның ишекләре ачык, йөзләре якты. Йортның түрендә һәрвакыт әти-әни каршы алса, абый җиңгиләре тәмле ризыклар белән кунак итә. Мен Аллаһ Тәгаләгә мең рәхмәт инде, күп рәхмәт ничек. Миңа бик акыллы, бик яхшы киленнәр бирде. Бик тәүфиклы киленнәр бирде. Ике киленем булды, инде икесе дә бик акыллы, бик тәүфиклы. Шул кадәр. Менә килешеп эшлибез. Әни мин киттем, киткән дә итеп чыгып китә. Мин кайттым, кайтканда килеп чыга. Безнең өйдә менә киткән кеше, китте, кайткан кеше чыгып китте булай түгел. Мен филан җиргә барып кайтам әле, мин дигәндә барып кайтам әле. Шул эшне эшлибез әле. Уртага салып сөйләшәбез. Безнең мондый теге яшен дигәндәй мондый ни юк. Аллаһка шөкер. Киләсе елда алтын туйларын каршы алырга җыенучы Люция һәм Равил Минһаҗевлар тату, бәхетле гаилә коруның төп сере бер-береңне аңлауда һәм гаилә тормышына әзер булуда диләр. Йортны нурлы итүче һәм ерактан ук үзенә тартып торучы да нәкъ менә шушы гаиләдәге мәхәббәт һәм бердәмлек мөгаен. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.